الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен аләмнәрне, бөтен дөньяларны юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәнәбез пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләбе түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, без инде менә шулай гамәл кылабыз, намазлар укыйбыз. Менә уразалар килеп җитә, Алла бирсә, март аенда ураза тотачакбыз һәм бүтән гыйбадәтләр кылабыз. Ләкин кабул буламы, юкмы, без аны белә алмыйбыз. Шул кабул булу нәрсәдән тора? Безнең ихлас күңелдән. Ихласлык нәрсә ул? Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләнә торган эш. Бүтән беркемнең ризалыгын эзләргә ярамый шул эшләрдә, ихласлык эшләрендә. Һәм ихласлыкны нәрсә боза? Ул җәмәгать ширк гамәле, ширк. Бүтән бер нәрсәгә гыйбадәт кылу. Кояшка булсын, бер ташка булсын, бер сурәткә булсын, ул менә шул бөтен нәрсә ширк эшләренә керә. Инде әлбәттә, безнең мусульман арабызда ширк гамәлләре бик таралмаган, ләкин кайбер күренешләре бар. Татар халкында шул ук теге кемдер бакага ышана, акча китерә дип игә, бака ризыкландыручы дип, кемдер анда гороскопларга ышана, киләчәкне белеп була дип шул гороскопларны укысаң, шул әйберләргә ышаналар кешеләр. Менә ул ачык-ачыктан ширк. Әле ахыргы вакытларда шулай күбәя башлады кешеләр, Мәчеткә киләләр шул ширк эшләре белән. Ничек ул, җәмәгать, бер күрәзәче янына баралар да, бер мәшәкать белән, бер нәрсә беләнме, бу күрәзәче боларга әйтә икән, менә синең шундый бер сихер салынган, сиңа мәчеткә барып, анда бер корбан чалдырырга кирәк. Әле кайберләре әйтеп куя, кара сарык булсын. Кара булмаса ярамый. Кара гына салык ул теге синең бетерә менә шул сихерне. Аннары мәчкә киләләр дә, менә шулай башлыйлар, хәзрәт, менә корбан чаласыбыз килә. Болай теге сорыйсың, нинди ният, каян килеп чыкты? Һәм кеше инде шулай сөйләп китә. Менә шул бер әбигә барган идек, фәлән-фәлән авылга, кемдер Буай районнарына йөри, кемдер Мамадыш районнары районнарына йөри, төрле якларда бар инде ул. Күрәзәчеләр. Һәм менә шул әйткән икән, менә шулай корбан чалырга кирәк мәчеткә барып. Мен әйтәм, юк, чалмыйбыз, без мондый корбаннар чалмыйбыз. Чөнки бу нинди эш? Бу шул ширк эшенә керә. Ни өчен? Чөнки кеше Аллаһ Тәгалә өчен моны эшләми. Шул күрәзәче әйткән сүзне үтәр өчен эшли. Әгәр дә без инде шул эштә катнашсак, бу инде әйтәм бит ахыргы вакытта күбәеп китте бу эшләр. Ничектер теге күрәзәчеләр мәчетне дә бу эшкә кертәсе килә. Менә мәчеттә бу эш эшләнсен. Менә сар, кара сарык булсын. Башта теге э, сөйләшә башлаганда бик сөйләмәделәр шул мәсьәләне. Мен әйтәм, ну караны кара булмый, аны мөһим түгел, мен әйтәм, акны тапсак, акны чаларбыз. Юк, юк, безгә ак ярамый, безгә кара кирәк. Шуннан сорашып киттем, әйтәм, нинди кара, ни өчен кара сарык кирәк? Менә шулай-шулай сөйләп киттеләр аннары. Менә ул җәмәгать, шундый күренешләр, ул инде менә шул ширк эшләренә керә. Ләкин инде җәмәгать, менә безгә намаз укучы кешеләргә, мәчеткә йөрүче кешеләргә бигрәк тә теге кече ширк э, нәрсәдән куркырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шунда әйткән сүзе бар. Сәхабәләр янына чыгып, иң сезнең өчен курка торган, курка торган нәрсә ди, ул кече ширк. Һәм шунда утырган сәхабәләр, сәхабәләр сорады, эй пәйгамбәр, нәрсә соң ул кече ширк? Ничек аны аңларга? Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Ул рия эше ди. Рия. Рия дигән әйбер ул бүтән Аллаһ Тәгаләдән башка кешеләрнең сүзен кайгырту. Бүтән бер вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай сахабәләр янына чыгып, инде минбарга басып вагаз сөйләде, мин сезне дим, кисәтәм, сакланыгыз кече ширклардан. Күплек санында әйтте. Шунда булган сахабәләр әйтте, эй пәйгамбәр, нәрсә соң ул кече ширекләр? Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте, бер кеше намазга басты да ди, һәм үзенең намазын бизәкләп тора, бүтән кеше аңар караганда. Ул кешенең теге сүзен кайгыртып, намазын бизәкләтеп тора икән. Менә шул ди, ул кеше ширк була. Һәм бүтән хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, шундый кешеләр ди, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә хисапка басырлар да, һәм Аллаһ Тәгалә аларга әйтер, барыгыз кемнән менә шул нәрсәне өмет иттегез, шулардан сорап карагыз җәзасын. Алар сезгә нәрсә булса да бирә алалармы, юкмы? Кыямәттә. Менә кемнеңдер сүзен кайгыртып кеше эшләде. Менә бу эш шул кеше күрә микән, күрми микән, мине кешеләр мактыйлар микән, мактамыйлар микән дип кылгач, аннары Аллаһ Тәгалә аңар әйтер, бар, менә шул кешеләр янына бар, кыямәттә Алладан сора. Син бит Алладан өмет иттең дөньяда нәрсәдер. Менә хәзер хисап килде, бар Алладан сорап кара дип, Аллаһ Тәгалә шулай бу кешегә әйтәчәк дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи безгә шундый сүзләр ирештерде. Һәм җәмәгать сахабәләр дә менә бу ике йөзлектән рия ул ике йөзлекнең бер күренеше, алар инде һәр вакытта куркып торалар иде. Менә алар сахабәләр булып та, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янында яшәп тә, кайберләренә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм җәннәт вәгъдә итте, андый хәлдә булганда да алар инде ул нәрсәдән куркып торалар иде. Э, шул бер мисал, ул инде бер сахаба шулай Мәдинәдә яшәгәндә төнлә белән төнгә каршы урамда елап бара икән. Икенче очрашты да, син нәрсә елыйсың ди. Мин ике йөзле кеше ди. Нишләп ди шулай уйладың? Менә ди, пәйгамбәр янында утырганда ди, ул вәгазь сөйләгәндә, минем ди шундый көчле, куәтле иманым ди. Аннары аның яныннан киткәч ди, заифләнә, сүрелә ди. Бу әйтә, туктале, минем дә шул бит хәл. Мин дә бит шулай. Минем дә ике йөзлек бар алайса. Икәү елый башладылар. Хәзер сахабә, сахабәләр пәйгамбәр янына бардылар, шул икесе. Эй, пәйгамбәр, менә без шундый-шундый безнең чиребез бар күңелебездә, без ике йөзле кешеләр икән дип, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сорады, нишләп алай уйлыйсыз ди. Менә шулай-шулай синең белән утырганда менә шундый хәл, синең яныңнан киткәч менә шундый хәл. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Әгәр дә сез минем янда утырган булган хәлдә һәр вакытта йөрсәгез иде ди. Сезне белән ди фәрештәләр куллар кул тотышып исәнәшәләр иде ди. Сез шундый бик дәрәҗәдә булыр идегез, ләкин ди бу икейөзлек күренеше түгел. Бу гади хәл. Дәрестә утырганда бер төрле хәл, аннары дәрестән чыгып киткәч икенче төрле хәл. Бездә инде шул нәрсәне факат күңелебездә менә бу хисләрне тәрбияләп торырга кирәк. Дәресләрдә күбрәк катнашырга, каядыр теге күбрәк э, шул вәгазьләр тыңларга, шул көнендә бер шундый безнең тәртип булырга тиеш. Менә бу нәрсәдән ерагаймаска, гыйлем юлыннан, шул э, вәгазьләр юлыннан. Аннары бүтән бер мисал, бер табигыйннәрдән инде Әл-Маруди дигән галим булган һәм ул китаплар бүгенге көндә бик мәшһүр. Бөтен җир йөзендә таралган Әл-Маруди дигән галим. Һәм аның турында сөйлиләр, ул гомер буе бу китапларны язган, үзенең фикерләрен, үзенең шул белә торган нәрсәләрен китапларда язган да язган да бер җиргә саклап торган икән. Беркемгә күрсәтмәгән, беркемгә таратмаган, менә укып алыгыз дип әйтмәгән. Һәм үлем алдыннан инде үлү вакытлары килгәч, мизгелләре килгәч, бер якын дустын чакырган. Һәм бу дустына әйткән, менә мин вафат булам ди, үләм ди, җаным чыкканда ди, син мине кулымнан тот ди. Әгәр дә ди минем кулым кысылса ди, димәк минем эшләрем кабул булмады ди. Әгәр дә минем кулларым җәелеп калса ди, димәк минем эшләрем кабул булды ди. Фәлән-фәлән җирдә минем китапларым качырылган ди. Ул бөтенесе минем китапларда, мин язган китаплар ди. Мин автор ди. Әгәр дә кулларым кысылса ди, аларны юкка чыгыр, яндыр, бетер бөтен китапларны. Әгәр дә кулым җәелеп китсә ди, син ул китапларны кешеләргә чыгарып күрсәт, укысыннар ди. Шуннан соң инде менә без нәтиҗә буенча беләбез, аның инде кулы җәелеп киткән. Чөнки бүгенге көндә без аның китапларын Әл-Маруди дигән галимнең китапларын укып торабыз. Бөтен ислам галәме аны белеп тора ул китапларны. Һәм инде менә җәмәгать алар шулай үзләренең эшләрен саклап торганнар. Һәм ул рияның ни өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, менә шуннан сезнең өчен куркам. Чөнки бу зур ширкне теге белеп була. Менә зур ширк әйттем бит, кемдер әйтә, менә бакага ышанам. Шунда ук күренә, ул әйтәсең, ышанма бакага, бу дөрес эш түгел. Кемдер әйтә, мин күрәзәчегә бардым. Шунда ук әйтәсең, туктат бу эшне, бу дөрес эш түгел. Гөнаһ эш, ширк эше, йөрмә андый кешеләргә. Шунда ук аны ул эшне туктатып була. Ләкин бу рия дигән әйбер җәмәгать кеше аны үзе сизмәгән хәлдә күңеленә керә. Һәм инде гамәлне шул без ихласлык белән башларга мөмкин. Гамәлнең уртасында сизмәгән хәлдә кешенең күңеленә керә менә бу фикер. Мине, мине кешеләр күрсеннәр, мактасыннар. Минем турында бер китап язып чыгарсыннар. Минем турында газетта бер статья чыксын дип, кеше бер үзе төрле тырышлык сала башлый. Әле алай гына түгел, җәмәгать, әле аның хәтәре нәрсәдә? Әле аның хәтәре эш тәмамлангач та, эш бетте, все, Аллаһ та ризалыгы өчен эшләнде эш. Кеше эшне бетерде, берничә ел узды. Аннары бу рия гөнаһы белән шул берничә элек эшләгән, ел элек эшләгән эшне юкка чыгара. Ничек ул? Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ла тубтилу садакатикум бил манни вал аза". Үзегезнең садакаларыгызны менә шул искә төшерү белән, кешеләргә зыян китерү белән юкка чыгармагыз, ди Аллаһ Тәгалә. Әллә кайчан берничә ел элек кемгәдер ярдәм иттек, мәсәлән. Бер бурычы бар идеме, бүтән бер авыруы бар идеме, ихтияҗы бар идеме, без ул ал кешегә ярдәм иттек. Аннары берничә вакыттан соң кеше үзе шул хәлгә калды. Бер авырлыкка төште, бер аварияме, нәрсәме килеп чыкты. Хәзер теге кеше янына бара да, әйтә, менә шундый авыр хәлгә калдым, син миңа ярдәм ит әле. Ә бу кеше әйтә, юк, минем ярдәм итәргә мөмкинчелегем юк. Ә бу кеше белә, бу кеше әле генә яңа машина алды, мәсәлән. Теге җайланды тормышы, әле генә яки анда үзенә бер коттедж төзеп ята. Һәм бу кеше янына килде ярдәм сорарга. Бу кеше әйтә, юк, минем ярдәм итергә мөмкинчелек. Бөтен акча стройкага китә. Коттедж төзим. Һәм бу кеше әйтә бу заман, ә син хәтерлисеңме, 5 ел элек син шундый хәлдә идең, минем яныма килгән идең. Мин бит сиңа ярдәм иттем. Минем дә бүтән эшләр бар иде эшләргә, ләкин син сорагач, мин сиңа ярдәм иттем. Ә син ни өчен һәм миңа ярдәм итмисең? Шул сүзе белән, сүзне әйтү белән бөтен менә бу гамәле 5 ел элек эшләгән гамәле юкка чыга. Булды, Аллаһ та ризалыгы өчен түгел, бу шул кеше ризалыгы өчен. Бу кеше риза булмады аның ярдәм итүдән. Хәзер аңар җавап кайтармады, аңар ярдәм итмәде, шуны белән юкка чыга бөтен эше. Бер кеше бер теге мәчетнең төзелешендә катнашты. Мәчет эшли, төзелеп бара, ләкин ул уйлаган буенча түгел эшләре бара. Ул уйлаган иде, менә мәчетне төзегәч, анда бүтәнчәрәк теге ничектер бу кешеләр булара була, булачак, бүтән имам булачак, бүтән анда гамәлләр булачак. Ә ул теләгән имам килмәде, бүтән бер имам килде, ул теләгән эшләр эшләнмәде, бүтән эшләр эшләнде. Һәм бу кеше әйтә, эй, бу мәчетне нигә төзедем микән? Ни өчен аның ни мәгънәсе ул мәчетнең булды? Менә миңа ошамый аның мәгънәсе. Шул сүзе белән әйтү белән менә бу мәчетнең төзелешендә катнашуы бөтенесе юкка чыга. Ни өчен? Чөнки бу кеше теге күңеленә рия керде. Менә мин нәтиҗәләрне күрмәдем дип. Менә мин теләгәнчә булмады дип, инде үзенең теге нәфесен, теләген өстен күрә башлый. Аллаһ ризалыгын өчен түгел. Менә мондый хәлдә җәмәгать безнең бөтен шул гамәлләребез юкка чыга. Менә аның шул яктан хәтәрлеге бар. Без сизмәгән хәлдә менә шул гыйбадәт эшләре бигрәк тә безнең юкка чыгарга мөмкин. Һәм инде җәмәгать шул риядан сакланыр өчен нишләргә кирәк? Беренчедән инде Аллаһны танырга. Аллаһның сыйфатларын, исемнәрен белергә, ул бөтен нәрсәдә, бөтен нәрсәгә кодрәтле дип, аның бөтен нәрсәнең, э, бөтен нәрсә аның буйсынуы астында, ул бөтен нәрсәне ризыкландыручы дип, менә шул якны онытмаска. Аннары җәмәгать шул гамәл кылган саен намаз булсын, уразалар булсын, садакалар булсын, дога кылырга кирәк. Я Раббым, менә шул гамәлемне кабуллардан кыл. Инде теге безнең күңелебездә менә шул гамәлнең бәйләнеше була Аллаһ Тәгалә белән. Бу эшне без эшләмәдек дип, бу эшне без булдырдык түгел, ә бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Я Раббым, менә шундый мөмкинчекләр бирдең бу изгелекне эшләргә, я Раббым, шуларны кабуллардан кыл. Өченчедән, җәмәгать, шул рия хәтерен онытмаска. Менә бу сөйләгән сүзләрне, менә ничек ул яшерен күңелгә керә сизмәгән хәлдә, һәр вакытта күңелебезне теге тикшереп торырга. Менә шундый бер фикер кермәде микән күңелгә? Менә кеше сүзе миңа мөһим микән, юк микән дип, менә үзебезне шулай тикшереп торырга. Аннары җәмәгать тагын бер киңәш, яшерен эшләрне эшләгән, э, шул гыйбадәт, изгелек эшләрне эшләгәндә тырышырга яшерен эшләргә. Күрмәгән хәлдә эшләргә. Кешеләр белмәсен, күрмәсен. Бер шулай мусульманнар арасында бер хәл булган, э, бер зур э, теге бер кеше зур бер мал китереп кешеләргә тараткан икән шәһәрдә, бер шәһәрдә. Һәм шул шәһәр кешеләре моны теге очраттылар да әйттеләр, без монда сиңа кадәр моның хәтле күп акча беркем таратканы юк ди. Син кем ди? Бу әйтә, валлахи мин сезгә әйтмим кем мин икәнлеген ди. Сез мине мактамас, мактамас өчен теге миңа күңелебезгә, күңелемә бер ни фикер кермәс өчен. Мин ди белдем, кешеләр теге мохтаҗ икәнлеген белдем дә, шул килеп тараттым акчаларны. Һәм бу китеп барды. Булар артыннан ияреп бардылар. Теге карап, кая барам икән. Шул барып, барып, барып бер теге караван туктала торган уранга, урынга барып җитте дә кереп китте шунда. Шунда артыннан керделәр дә сразу анда булган кешеләрдән бу кем икәнлеген беләсезме? Әйе, беләбез диләр. Кем икән дип исемен сорап, шуннан гына белгәннәр бу кешенең исемен. Ди, аларга кызык булган, бу нинди микән кеше, шуңа хәтле күп акча килеп таратты бу шәһәргә. Һәм инде менә алар шулай теге эшләрне яшерен эшләгәннәр. Кеше белмәсен, күрмәсен, хәтта күрсәләр дә үзләренең исемнәрен качыралар иде. Юк, әйтмим, э, теге белеп белмичә торыгыз минем исемне дип. Аннары җәмәгать, э, там бер киңәш инде кешеләрнең кулларында булган нәрсәгә кызыкмау. Менә күршеләрдә бар безнең кемдер бер таныш кешеләр, туганнар бар, кемдер яңа машина ала, кемдер анда яңа өй төзи, менә ул нәрсәгә кызыкмаска. Бу дөнья вакытлыча, Аллаһ Тәгалә кемгәдер хәзер бирә, бирә, кемгәдер соңрак бирә нигъмәтләрне, шулай өләшеп куя. Шуңа күрә инде без шул Аллаһ Тәгалә биргән нәрсәгә риза булып, менә бу әйберләргә кызыкмаска кирәк. Чөнки бу бер ишек ача күңелебезгә, менә шул шайтан кереп, шул дөньяны э, ярату ишегеннән кереп, менә шул изгелекләргә дә безнең бер зыян керә башлый, рия фикерләре керә башлый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне барысын да бу нәрсәдән саклап торсын. Зур шикләрдән һәм кече ширкләрдән саклап торсын һәм инде безнең бөтен гамәлләребез, гыйбадәт эшләребез кабуллардан булсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим, нафа'на ва ияkum бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хуа джаваду карим ва самиу дуа.